Достым, сәлем. Гөлфия апа сине бүген Казаныбыздагы бөек шәхесләргә куелган һәйкәлләр белән таныштырыр. Һәйкәл бик йомшак Х хәрефенә башлана. Бүген дәресебезне дә әлеге хәрефне өйрәнүгә багышлыйбыз. Менә ул Х. Үзе дә һәйкәл кебек басып тора. Һәйкәлләрне илебезгә, телебезгә, мәдәниятебезгә күп өлеш керткән һәм зур ачышлар ясаган мәшһүр шәхесләргә куялар. Мәшһүр сүзендә дә Х хәрефе яши. Ә мин сине хәзер Казан буйлап сәяхәткә чакырам. Бу бөек шагыйрь Габдулла Тукайга куелган һәйкәл. Монысы каһарман шагыйрь Муса Җәлил һәйкәле. Каһарман сүзендә дә Х хәрефе яши. Бигрәк бөек хәреф булды әле бу Х хәрефе. Бу мәшһүр композитор Салих Сәйдәшев һәйкәле. Таныдыңмы? Без Кабан күлендә. Бу фәлсәфәче, тарихчы, укытучы Шиһабетдин Мәрҗани һәйкәле. Ә бу Кол-Гали һәйкәле. Ул шагыйрь булган. Достым, ә син нинди һәйкәлләр беләсең? Әйдәли сиңа төшереп кара, ә без бергәләп җыр җырлап алыйк.
Бигрәк матур, горур безнең Казаныбыз. Ә хәзер һәйкәл кебек Х хәрефен язып карыйк. Әйдәле, басма хәрефне языйк. Бер сызык туп-туры аска таба төшәбез. Һәм аның уртадан әз генә аста түгәрәк сыман иттереп тагын бер сызыкны бөгеп куябыз. Менә һәйкәл кебек басып тора, шулаймы? Әйдәле язма хәреф дулкынлы безнең. Ыргактан башлана, кечкенә генә ыргакны өскә таба күтәрәбез, аны аска таба төшереп җибәрәбез, авыш сызык, түгәрәклибез һәм бер бик матур дулкын ясап ыргагын күтәреп куябыз. Менә шундый бигрәк матур Х хәрефе килеп чыкты. Әфәрин дустым, син булдырасың. Бүгенге дәрестә һәйкәл кебек нык басып торучы Х хәрефен өйрәндек. Ул шундый йомшак аваз, әйеме? Х хәрефе әле һөнәр, һава һәм һәммәсе, һәр вакыт дигән сүзләрдә дә яши. Дустым, син шул кадәр күп белемнәр тупладың. Кемгә генә сөйләп бетерерсең инде? Һәр дәрестә күңелеңне бай, матур яңгырашлы сүзләр белән баетасың. Булдырасың, дустым. Мин сине киләсе дәрестә көтеп калам һәм хәзергә сау булашам. Сау бул, күчтәнәч кара. Хәбәр шым булса битстерәм, Аллаһы синең күстетеп йөргән, күстетеп кына түгел, минеке дип шам торган кызыңны икенче бере алып китсен, имеш алып китсен бит әле тагын синең кулыңа су салырга да ярамаган. Кызым, ни катып торасың син һәйкәл кебек? Эй, әти, сир мине барбер аңламыйчаксың. Ничек аңламыйм инде, моңар шикелле аңлап киләйдем бит әле. Әти, миңа инде 4 яшь, мин инде зур кыз. Сиңа 4 яшь, син Аллага шөкер, зур кыз. Мин дә шулай уйлыйм. Миңа 4 яшь, тик һаман һөнәрем юк. Сиңа 4 яшь, 5 яшь булгач, без сине өйдә тотмабыз инде болай булгач. Эшкә җибәрбез, яме кызым? Иртә таңнан эшкә китәрсең, безне ашатырсың. Мин шулай буласын белдем. Шуңа зиханымны эшкә җиктем. Субханаллах. Я нәрсә уйлап бетердең инде, зихенең нәрсә ди? Әти, мин икенче шәһәргә китәм, үз һөнәремне эзлим. Бу иссегә чыдый алмый ахыр бала. Кызым, аңладым. Сиңа су эчәргә кирәкме? Әти, һәйкәл су эчми, аңа су кирәкми. Ярый, мин һәйкәл түгел. Әти, миңа актер, режиссер һөнәрләре ошамады. Мин барбер яңа һөнәр өйрәнәм. Кызым, син бит әле бик кечкенә. Лә сез куйган башыңны. Киләме, кызым? Утыр әле бейім атырын құрсаға. Утыр кел. Нихаят күлді. Қазір мына тыңла. Қызым, әр нәрсәнің өз вақыты бар. Башта сеңа үсәргә керек, балалар бақшасын тамамларға, мәктәпкә оқырға кірге, мәктәпні тамамларға, аннар юғары оқу йортына кірге, анан соң һөнәр үзләштереп эшли башларга. Бу караганда бик катлаулаймы? Мин инде үстем, мин сине аңламам. Ярар, син үскәнсең икән, димәк мин син бүтән уенчыкларны алам да, яташтың иң яхшысы берсенә бүләк итәм, рәхәтләнеп уйнасыннар шунда. Әти, миңа нәрсә уйнарга ярамы мине? Юк инде, үскәч уенчык уйнап утырмыйлар. Менә мине уенчык уйнап утырган күргәнең бармы соң? Юк. Күрмәгәч. Шунда бирәм, берсен дә калдырмыйм. Үскәнсең икән, яңа һөнәр кирәк булгач сиңа бөтенесен дә берсенә бирәм. Ура, таптың! Хәзер бар син каш Зөбәйдә. Юк инде, хәрефе. Безнең Зөбәйдә үскән, аңа яңа һөнәр кирәк.
Ул безнең кашышлы уйнап йөрми хәзер. Ничек инде? Мин хәзер кем белән кашышлы уйныйм соң? Әти, мин бер кая бармам. Минем Х хәрефе белән уйныйсы килә. Ниһаять, минем кызым безнең белән кала кил. Ә нинди уен уйныйбыз? Мин әле уйлыйм. Мин тиз генә шулай уйламам бит. Әйдәгез, сүз әйтеп уйныйбыз. Мин беренче әйттем. Һәйкәл. О, һөнәр. Зиһен. Шәһәр. Һава. Афәрин Зөбәйдә. Синең бит инде һөнәрең бар икән. Нинди? Син бит башка кызлар малайларга хәрефләр өйрәтәсең. Әйе шул. Рәхмәт сиңа, Х хәрефе. Син булмасаң, Зөбәйдә башка һөнәр сайларга икенче шәһәргә китеп бара иде, валлаһи. Сезгә ярдәм итә алгач, мин бик шатмын. Ә хәзергә сау булыгыз. Хуш, Сау бул. кызым. Бас әле яңадан һәйкәл булып. Мин бит синең кемне уйнаганыңны аңладым. Дуслар, безнең каналга язылыгыз. Безгә лайклар куягыз. Һәйкәл кебек атып тормагыз, актив булыгыз.